Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шумырт хатирәсе. Акрынлап яңа ел якынлашты. Балалары белән бергә җыелышып, гөрләшеп, яңа елны каршыладылар. Бәхетле иде агаби. Аның әле 7 йолдыз кебек 7 туганы да исән иде. 3 гыйнвар көнне 7 йолдызның нәкъ уртасындагы йолдызлар Җәүдәт белән Халисә фаҗигале рәвештә вафат булдылар. Халисә килененең "Я Аллам, безне бер-беребездән аерма" дип сораганнарын ишеттем әллә Тәңрем. Бу юлы төп нигезнең капкасын соңгы тапкыр кайырып ачып куйдылар. Ыңгырашып ачылды күпне күргән капка. Авылдан бәхет эзләп читкә чыгып киткән, картаймыш көннәрендә газиз җаннарын туган туфракка тапшырырга дип кайткан, нәсел-нәсәбәләре киселгән күп авылдашларын озатып калырга дип ачыла иде бит ул. Җаннары таш булып каткан авылдашларының күңелен Җәүдәт белән Халисә җиңгәнең кайнар шулпасы, җылы сүзе эретә иде. Я Алла, бар бит җирдә игелекле җаннар. Ходай сезгә озын гомер бирсен, хәүф-хәтәр күрсәтмәсен дип тели иде Алансу халкы. 3 гыйнвар көнне Алансу һәм Күкчә халкы ах итте. Гомер буе иген иккән, хезмәт сөючән бу ике җан беркем белән дә бәхилләшмичә, хушлашмыйча бакый дөньяга күчтеләр. Имәндәй ирләр сыгылып елады. Нигезгә барлык нәсел-нәсәбәт җыелды. Ишек алды елап шешенеп беткән халык ташкыны белән тулды. Оныклары нәни Зөлфәт рәттән куелган 2 җиназа тирәсендә тезләнеп, төн буе дәвәтисе белән дәвәнисенең нигәдер салкын, сары йөзләрен нәни куллары белән сыпырып, куеннарына кереп ятасы итте. Ләкин әллә нинди усал әбиләр җибәрмәделәр. Нигәдер барысы да еладылар. Зөлфәт шул көнне олыгайды. Ул үлемнең нәрсә икәнен аңлады. Үлем ул салкын шумлы тынлык икән. Әбиләрнең Зөлфәт белмәгән телдә нәрсәдер укулары икән. Үлем ул дәвәнисенең иртән турып, "Улым, тор, әчегән сөткә булгатып, син яраткан төче кыймак пешердем" дип әйтмәүе икән. Үлем ул дәвәтисенең зур машинасына утыртып, Шәкүр карак елгасына печән әйләндерергә алып бармавы икән. Үлем ул дәвәтисез, дәвәнисез салкын өйгә кайтып керү икән. Дәвәтисез тормыш үзе бер нәүмизлек икән. Тормыш аяусыз икән. Үлем бар икән. Җиназа артыннан капка шыгырдап ябылды. Халисә җиңгәнең өстенә ябылган кызыл чыбылдыкның бер почмагы кайрылган яралы каз канаты кебек салынып төшеп, җилдә кагына кебек иде. Хушыгыз, онытмагыз безне, туганнар, догагыздан калдырмагыз. Инде 6 туган намазлык өстенә басып, әти-әнисе, әби-бабасы һәм араларыннан шулай иртә фаҗигале төстә китеп барган туганнары рухына багышлап дуга кылалар. Урыныгыз җәннәттә булсын, каберләрегез нурлы булсын. Иншалла, сез җәннәттә булырсыз. Сезнең артыгызда дуга кылучы игелекле дәвамчыларыгыз бар. Сезнең артта картайган, игенченең буын-буын куллары кебек кара ботакларын селкеп, нәүмизләнеп, каршыдагы 2 булдырлы йорт тәрәзәсендә ут кабынуын өмет итеп, ялгыз шомырт басып калды. Иске капка инде читтән туганнарын күмәргә кайткан авылдашларын каршы алырга ыңгырашып, шыгырдап, башка ачылмады. Җәүдәт белән Халисә җиңгә артыннан ул бөтенләйгә ябылды. Рамил иртәнгә әтәчләр белән бергә уянып, ишек алларын, капка төпләрен ялт иттереп себереп керде.
Ишек алларында яшел хәтфәдәй җәелеп үскән яшел чирәм үзенең элеккеге 7 яшел төсен югалта төшкән. Әбиләр чуагы. Әле 10 көнлек кенә 5 баласы, кияү киленнәре кайтып бәрәңге сабагын чабып киттеләр. Әнә ул карасу яшкелт бәрәңге сабаклары читән башларына эленеп куелган. Алардан башларына әйләндерерлек ис килә. Бәрәңге сабагы исе, көз исе. Туган яклары белән саубуллашып, күкне канатлары белән кисә-кисә җылы якка торналар китеп барган һавадан да бәрәңге сабагы исе килә. Урала-урала, битләргә тыжымнар чырнала. Тып-тын. Көлдә пешкән бәрәңге исе, бәрәңге сабагы исе бергә кушылып, Рамилнең хәтерен сискәндереп уятты. Симәнә бәрәңгесен нахарлар алып чыгып киткәч, әнисе Фәхринурның кысыр калган бакчага чыгып, үкси-үкси елаган чаклары. Мәрхүм әтисе ясап калдырган күкени бавын кисеп алып, соңгы сыерларының мөгезенә бәйләп алып чыгып киткәндә, ияләшкән абзарыннан чыгып китәсе килмичә тарткалашкан сыерның моңсу рәнҗешле кара җимештәй күзләре, әнисенең илереп-илереп елавы Рамилнең күз алдыннан узды. Һәм ачлык. Тамак һәр даим ашарга сорап тора. Әнисе түбән өйдән 3 бәрәңге алып менеп, аны мич авызына гына пешерергә куя. Ләкин нәрсә инде ул 3 бәрәңге үсә торган малайларга? Тел очына гына тия. Тамакларын алдарга гына ярый. Энесенең зәңгәр суланып, тире белән сөяккә генә калган йөзе. Куе кирпекләр белән уратып алынган, эчкә баткан зур күзләре. Әнә ул күзләр тәрәзә бозын иретеп ясаган түгәрәкләрдән карап, абыйсы Рамилнең хәер сорашып, кайсы булса да авылдан кайтканын көтәләр. Һәм абыйсы кайтып кергәч, комсызланып, әнисе тегеп Рамилнең муенына аскан капчыкка текәлеп, аннан берәр кисәк ипи катысы чыкмасмы дип тилмереп көтәләр. Салам ягып кына җылытылган иске өйдә җылы тормый. Ачлык һәм үзәккә үтәрдәй салкын. Рамилнең бала чагы шулай үтте. Әнисе Фәхринур сукыр лампа яктысында иске киемнәрен ямый-ямый, төннәр буе елый. Ул киемнәр сизрәп беткән искеләр икенче көнне үк ямау кырыеннан янәдән тишелеп чыгалар. Әни, менә үсим генә әле. Мин сиңа шундый матур киемнәр кидерермен. Итле ашкына ашап торырсың, әни җаным. Мин сине гомерем буе гел яратып, кадерләп кенә торырмын дип антлар ичә Рамил. Инде ул газаплы еллар артта калганга да никадәр вакыт үтте. Рамил иләнеп, Ташпулат сыман зур йорт салып керде. 5 баласы үсеп җитеп башлы күзле булдылар да, кошлар кебек туган нигезләреннән чыгып китеп, үз яларын кордылар. Фәхринур тук җитешле тормышта калган гомерен яшәп бетереп, улы Рамиленә хәер фатихасын биреп, бу дөньяны калдырып, ире Фәйзрахман янына күчте. Рәхәттә, муллыкта яшәп тә үтә икән ул гомерләр. Рамилнең бала чагындагы кебек интегеп, газапланып, бер телем икмәккә тилмереп тә уза икән. Менә шундый уйлар уятты Рамилнең башында бакчадагы читәннәргә эленгән бәрәңге сабагы исе, көз исе, муллык исе. Бүген шимбә. Тиздән капка төбен тутырып машиналар кайтыр. Беләкләрендә мускуллар уйнап торган яшь ир-егетләр 2-3 сәгатьтә бәрәңге бакчасын актарып атарлар. Көлешә-көлешә барысы бергә җыелышып бәрәңге алырлар. Быел бәрәңге уңышы мул. Әнә күршеләрнең бакчасында казып аткан бәрәңгеләр бәләк-бәләк булып агарып яталар. Җир өсте аппак. Эшләре беткәч ак мунчага кереп тирләп пешеп, арасында мәтрүшкәләр кыстырып бәйләгән кайын себеркесе белән чабынып алгач, тавык шулпасы ашап,
Әниләре пешереп куйган гөбәдия, шәкшәк белән чәй ишәрләр. Ашарга нәзберек ул кызларын ашата алмыйча интегеп бетәрләр. Рамилнең бик әйтәсе килә. Нәрсәгә дип кыстый-кыстый ашатасыз ул балаларыгызны? Булай да аклары ак, кызыллары кызыл, исән сау, сәламәт балалар. Ашыйсылары килсә үзләре үк сорап ашыялар. Тик дәшми. Үз уйларына батып, өй тулы балаларына, кияү киленнәренә, оныкларына карап сөенеп утыра. Аллага мең шөкер. Ачлык юк, сугыш юк. Әнә балаларның һәрберсе үз машинасына тиялешеп кайталар. Калада үз фатирларында рәхәтләнеп яшәп яталар. Барысы да Рамилнең үзе кебек тырыш, булдыклы булып үстеләр. Җимертеп эшләделәр, малын таптылар. Әти-әниләрен хөрмәтләп, матур итеп яшиләр. Бабалары оныкларына үзенең бала чагы ачлык турында сөйли башласа, «Дәвәти, нигә кибеткә барып ипи алып кайтмадың соң? Колбаса ипи алырга була бит», диләр. Рамил дәшми. Чөнки оныкларының кәефен бозасы килми. Белмәсеннәр. Ачлыкны да, кимсетүләрне дә күрмәсеннәр оныклары, туруннары. Әти-әниләре янында җитешле, тук тормышта яшәсеннәр. Тик иманлы булсыннар дип, балаларын озатып кала. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шумырт хатирәсе. Григорий Мәскәү үзәгендәге 4 бүлмәле фатирда яшәп ятучы карт академик, ишектә кыңгырау тавышын ишетеп, акрын гына килеп, авыр имән ишекне ачты да, аптырап килүченең йөзенә текәлде. «Вы ко мне? Проходите». Затлы киемнәр кигән, кулына чын күннән эшләнгән кара портфель тоткан, күзлекле, мәһабәт гәүдәле кара күзле ир-егет. «Да, скорее всего, я к вам. Я из Казани», диде. «Пройдемте в кабинет», дип, академик ир-егетне үз бүлмәсенә чакырды. Җиңелчә гәүдәле, өстенә җылы халат, аягына йомшак башмаклар кигән ап-ак чәчле карт кабинетына иң башта килгән ир-атны үткәреп җибәрде. Аннан соң гына үзе узды. «Садитесь», дип, азрак кыршыла төшкән кара күн кәнәфигә төртеп күрсәтте. Үзе имән агачыннан кырый-кырыйларын затлы итеп уеп эшләгән язу өстәле артына үтте. Җайлап кына урнашкач, алтын кысалы күзлеген салып, озак кына итеп ят ир-атка карап торды да: «Ну-с, я вас внимательно слушаю», дип, картлыктан төсе уңган кыңгырт күзләрен кыса төшеп, тынып калды. Керүче дә ничектер уңайсызланып, җавап бирмичә озак кына торганнан соң: «Я, как ранее сказал, из Казани», дип кабатлап, картка текәлде. «Вам это о чем-нибудь говорит?» Карт әллә ничек кенә, әллә ир-атка гына шулай тоелдымы, сискәнеп киткән сыман булды. «Да, я очень хорошо знаю этот прекрасный город. Там основное население татары. Ведь вы тоже татарин? Приходится часто там бывать в командировках. К коллегам в университет езжу. Как увидел вас, я понял, что вы не русский. Сам я историк, хорошо знаю, что люди разных народов отличаются друг от друга. Вас ведь Гарай зовут? Гарай Мифтахетдинович?» Картның йөзе агарып китте. Башын аска иеп озак утырды.
Әйтерсең, каршысында утырган кеше турында оныткан иде. Әллә йоклап китте инде дип уйлап куйды Ират. Да, я Гарай. А мое отчество какое, мне неизвестно. Я вырос как Григорий. Отец мой, Матвей Сергеевич, давно умер. Кто мои биологические родители, я не знаю. Я знал только одно, что они татары. С тех проклятых времен в памяти остался только уходящий поезд, стук колес, в окне вагона плачущее лицо маленькой девочки и крик, истошный крик «Гарай!». Больше ничего не помню. Потом меня отец в Москву привез. Но я всю жизнь хотел узнать, кто я, какие мои корни. Человек должен знать своих биологических родителей. А я внук той плачущей девочки, которая потеряла вас. Ее звали Факиха. Она ваша сестра, но ее уже нет. В этом году весной умерла. Она всю жизнь говорила про вас, просила найти вас и говорила: он жив. Во сне ко мне приходит. Мы вас очень долго искали. Карт калтырана урыныннан торды да ирнең янына ук килеп басты. Аннан соң кичкенә урындык алып килеп каршысына утырды. Вы, значит, мой внучатый племянник. Расскажите мне все то, что знаете. Мои родители, кто они? Когда умерли? Аннан соң тұрып, ниндидер иске папка алып килде. Аннан алган күн яншык ишеннән кара тегәрҗепкә тагылган кичкенә генә, бармак башы кадәр генә искереп, саргайып беткән чүпрәк медальон кебек әйберне кадерләп, зур саклык белән акрын гына тартып чыгарды. Вот это все, что осталось с тех проклятых времен, дип Иратка сузды. Ират академик кулындагы бу 5 тиенлек акча зурлыгындагы кара тегәрҗепкә асылган чүпрәк медальон кебек әйбергә текәлеп торганнан соң, Гәрәй Григорийга кара күзләрен тутырып карады да, картның йөзеннән нидер эзләгәндәй, әбисенең йөз чалымнарын күрәсе килдеме? Это бөти, диде. У моей бабушки точно такое же бөти было. Внутри находится молитва, чтобы Аллах сохранил обладателя этого медальона от всех бед. Моя бабушка долго и бережно хранила ее как драгоценность. Она выросла сиротой. Ее и ваши родители погибли в Сибири. Они только полгода жили после расставания с вами. Картның җыерчыклы яңаклары буйлап күз яшьләре ага иде. Ул күзлеген салып, кесәсеннән оппак кулъяулык чыгарып, яшьләрен сөртте дә сөйләвен дәвам итте. Да, спасибо вам, молодой человек. Мне уже много лет. Думал, никогда не узнаю, кто мои родители, кто я, какие у меня корни. Слава Богу! Всевышний услышал мои молитвы и помог мне. Мы с отцом 2 раза были в Сибири. Я написал научную статью про сталинские лагеря. Отец много рассказывал о том, какая там жизнь была. Но о биологических родителях у меня никогда информации не было. Смутно помню маму, худую больную женщину, потому что в Сибири их я почти не видел. Они все время в тайге лес валили.
Я искал их, потому что знал, что я у отца приемный сын. Он передал мне этот тряпичный медальон и сказал: «Береги его. Это твой другой оберег, мусульманский». Я искал своих биологических родителей. Долго искал. Но не нашел дип, гафу тингәндәй яна кабатлады Гәрәй Григорий. А потом смирился с судьбой. А вы, молодой человек, нашли. А ведь столько лет прошло. Мы вас тоже очень долго искали. Жаль, бабушка не увидела этих дней. Она бы спокойно ушла в мир иной. После каждого намаза она просила Бога, чтобы вы были живы и здоровы. И очень часто плакала. Считала, что она виновна в том, что вы остались в тайге одни. Слава Всевышнему, что живы. Нет, она не виновата в том, что были такие страшные годы. Как вы живете в Москве? Знаете, у меня есть 2 сына, Константин и Сергей. Они преподают в МГУ. Значит, они ваши двоюродные дяди. Я бы хотел, чтобы вы общались. Оба моих сына профессора, ученые. Жаль, их сейчас нет в стране. Они в Америке, на симпозиуме. Я бы с удовольствием познакомил вас с ними. Вы, молодой человек, простите нас за то, что мы не смогли найти эту плачущую девочку. Я ведь ее всю жизнь во сне видел. Будто я бегу за поездом. Бегу, бегу, вот уже догнал. Вагон рядом, и девочка за окном. Стекол нет, на окне только решетка. А я бегу рядом, и маленькие ручонки девочки хотят меня схватить, но не могут. А поезд все дальше и дальше от меня. И истошный крик плачущей девочки: «Гарай!» Картның күзләренә яшь җыелып, күпмедер вакыт сүзләрен әйтә алмыйча торды. Простите меня и большое вам спасибо. Вы такой большой подарок сделали мне в конце жизни. У меня к вам просьба. Общайтесь, пожалуйста, с моими детьми и внуками. Никто не виноват в том, что так получилось. Виноваты те страшные годы, которые сломали человеческие судьбы. Не дай Бог этим годам вернуться. Не дай Бог. Ират тұрып басты да қарт академикны құшып алды. Қартның күкрәгендәге алтын шылбырға асқан тәре тәрәзәдән төшкән сүрән кояш нурларында ялтырап китте. Гәрәй картның дерелдәп торган гәүдәсе Иратның кочагында эреп, сеңеп бетеп, әйтерсең Себер тайгаларында һәлак булган әти-әнисе Мифтахетдин белән Гөлҗамалның җылысын тоярга тырышкандай калтырана иде. «На, сынок», — диде Гәрәй Григорий, — «бери этот медальон с собой и положи рядом с медальоном той плачущей девочки. Пусть они лежат рядом. А твоя бабушка, моя сестра Факиха, на том свете будет знать, что она меня нашла. Ей спокойнее будет в могиле, теплее будет. Я тоже долго не задержусь на этом свете. Мы там обязательно встретимся и поговорим с ней и с матерью,
И с отцом. Спасибо вам, дип турып китте Мифтахетдин белән Гөлҗамалның улы Гәрәй. Әти-әнисенең туган якларына кайтып, Шакрактауда, Ялантауда җәй көннәрендә чебен-черкиләрдән куркып, битлек кимичә, җиләк, чикләвек җыеп, мишә суларында коенып, яшь кылыннар кебек хуш исле кыйгасар болыннарында йөгереп уйнап үсеп, һәм ниһаять, авыз тутырып туйганчы арыш ипи ашар идем дип хыялланып, каһәрләнгән Себердән кайтырга чыккан. Ләкин язмыш кушуы буенча исән калып, Мәскәүгә килеп җиткән Гәрәй Григорий. Рәхмәт сиңа, Себер җилләрендә дә очып китәрлек өрәк кебек ябык профессор Матвей Сергеевич. Син татарның бер баласын саклап калдың. Гөлҗамал белән Мифтахетдиннең нәселен дәвам иттең. Ул малай мөселман иде, христиан булды. Ләкин исән калды. Теге Енисей ярындагы чокырлардагы мәетләрне бүреләр бутарлады. Ә Гәрәй Григорий исән калды. Гәрәй Григорий Мифтахетдин белән Гөлҗамалның нәселен дәвам итеп, Рәсәйнең данлыклы академигы булу бәхетенә ирешкән. Үз артыннан шундый дәрәҗәле уллар калдырып, җир йөзендә җыясы тәгаме беткәч, мәңгелеккә кайтыр. Әти-әнисе, апасы Факиһә белән күкләрдә очрашыр. Гөлҗамал улын күкрәгенә кысып, йөзен күз яшьләренә чылата-чылата сөяр, иркәләр. Гәрәй Григорий апасына Факиһәнең өзгәләнә ераклаша барган поездның тимерле вагон тәрәзәләреннән кулын сузып, «Гәрәй!» дип ачыргаланып кычкырган тавышы йөрәгенә уелып калганнан соң ниләр булганын, ниләр күргәнен, ничек итеп Мәскәү каласында гомер иткәнен сөйләр. Ә сез, аның әти-әниләре, үзәкләрегез үзелеп тыңларсыз. Мәңгелек бар. Әдәм баласы җир йөзенә сыналыр өчен килә. Ә анда мәңгелектә кылган гамәлләрең өчен җавап тотасы бар. Ә җир йөзендә яшәүче кеше кыяфәтендәге Газраилләргә анда мәңгелек ут булачак. Һәр кем үзенә тиешле җәзаны анда алачак. Эшләгән гамәлләреңә күрә анда җавап бирәсе дип, үз күңелендә ниндидер җиңеллек тоеп, академик белән хушлашты Факиһәнең оныгы. Вы, молодой человек, приезжайте еще. Я расскажу своим сыновьям про вас. Общайтесь. Я буду очень рад, если вы будете общаться, дип озатып калды карт академик. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шумырт хатирәсе. Әни, син йокыңнан тордың ахрысы. Иртәнге ашны әзерләдем, әйдә шәйләп алыйк, диде кызы Нурания карчыкка. Әнисенең икәүләп намаз укый торган өй алды бүлмәсендәге тәрәзгә күз салып, яңадан урынына барып ятканын күреп. Кояш инде шактый гына күтәрелгән. Өй түрендәге агачта шутылдап сандугач сайраганы ишетелә. Көн матур булырга охшап тора, әни. Урамда бер җил әсәре юк. Бәй, кызым, син Ясин укыйсыңмыни? Минем колагымда синең Ясин укыган тавышың ишетелә. Хәзер укып бетер инде. Аннан соң шәйләрбез. Юк, әни, минем бүген Коръән укыганым юк әле. Кичкә укырга җыенам.
Син авырмыйсыңдыр ич. Бер торгач яңадан барып яттың. Юк, кызым, Аллага шөкер, исән сау йоклап тордым. Кем синең мәкам белән Ясин укый икәнсең, кызым? Шундый да матур, моңлы итеп укый инде, җаным. Йөрәкләргә сары майлар булып урала. Кызы аптырап, куркынып әнисенә карап алды. Шул көннән башлап Нурания карчыкның колагында иртәнең бер вакытында тулы Ясин чыктылар. Көн сайын, бер көн калмыйча, кызы укый торган мәкам белән, кызы тавышы белән укыйлар иде. Балалары бу хәлгә аптырады. Әни, әйдә докторга барып карыйк. Бу бит дөньяда булмаган хәл. Кешегә сөйләсәң, кеше ышанмас. Нурания карчыкның башы киткән диярләр. Докторга күренергә, тикшеренергә кирәк. Шундый сүз сөйләгән кешенең үзенең башы дөрес түгел, аның, балалар. Димәк, Аллаһ Тәгаләдән миңа хәбәр бу. Җыена башла, Нурания карчык. Тиздән җирдә җыясы тәгамеңне җыеп бетерәсең. Минем янга кайтыр вакытың җиткән дип, миңа күкләрдән хәбәр бу, балалар. Инде яхшы гына, сезләргә борчу китермичә генә үз урыныма, әтиегез янына, кызым Рәмзиям янына барып урнашырга язсын. Урын хастасы булып, сезне газаплап ятарга язмасын. Белмисез генә, балалар, кызым белән ярты җаным китте бит минем. Яртылаш үлдем бит мин. Кеше якынын югалткач, йөрәгенә 41 энә кадалыр икән. 40 көн үткәндә, әдәм шул энәләрнең 40-ннан арыныр, ә бер энәсе гомерлеккә кадалып калыр да, сулкылдап, сызлап, җанын әрнетеп торыр. Үлгәнче, гүргә кергәнче. Аны бары тик баласын югалткан кеше, бигрәк тә ана кеше генә белә ала. Олай дисәң, аталарның да йөрәге шулай ук әрнидер инде ул. Тик ирләр йөрәкләрендә саклыйлардыр. Баласын югалткан ата-ана йөрәгендә ул энәләрнең 41-е дә әрнетеп, сызлап торалар икән ул, кызым. Төннәр буе Рәмзиям белән сөйләшеп ятам. Күз яшымны күрсәтеп, сезне борчысым гына килми. Ни өчен, нинди гөнаһларым өчен үземнән алда баламны күмдем? Яшәү дәверендә кыерсытылганнарны яклап, кеше балаларын карап тәрбияләп, 10 ел буе аклыннан киткән каенанамны анамнан артык күреп тәрбияләдем ләбаса. Ә миңа Аллаһ Тәгалә кеше күтәрә алмаслык кайгы бирде. Баласын күмгән ата-ана теге дөньяда тәмуг күрмәс диләр. Ә мин тәмуг утларында монда янам. Үзем белмичә кылган гөнаһларым өчендер инде. Менә мин 90-га җиткән карчык әле һаман яшәп ятам. Ә кызым оныкларын да күрә алмыйча, кара җир асларына кирип ятты. Берәрсен рәнҗеткән булганмындыр күрәсең. Әни җаным, нинди гөнаһлар турында сөйлисең соң син? Әүлияләргә тиң кеше ләбаса син, әни. Алансу халкы арасында бер генә кеше дә синең турда начар сүз әйтмәс. Әгәр кеше артыннан үлде, җүнле әдәм түгел иде дип әйтерлек булса, яшәп тә торасы юк, кызым. Җирдә яхшы исем, яхшы эз, әдәм рәтле балалар калдырып китә алмагач, яшисе дә юк. Әтиегез үз артыннан әллә ни мал-мөлкәт калдыра алмады. Әмма ләкин нинди балалар калдырып китте. Менә бу әтиегезнең җир йөзенә килеп калдырган яхшы исеме, якты эзе. Нәрсә ул дөнья малы? Дуңгыз каны бит ул. Ага да бетә, кызым. Ага да бетә. Әни, Алансу авылы хатыннары балаларын 1-нче класска сиңа бирергә атлыгып торалар иде бит, әйеме? Аллага шөкер, улым, кызым Нурания сыйныфына бара, яхшы тәрбия, аң белем биреп чыгара инде ул балама дип сөенәләр иде. Хәтерлисеңме син шул көннәрне? Хәтерлисеңме, әни? Хәтерләмәгән кая? Барсы да хәтеремдә.
Класска келген нарасыларымны нәни кулларыннан тотып язарга өйрәттем. Өлкән класс укытучылары башлангычтан быел Нурания апа сыйныфы килә. Тәртипле, белемле балалар килә дип сөенеп торалар иде. Эшләгән бар эшемне җиренә җиткереп эшләдем. Тик мәктәп директоры гына бәйләнеп үзәгемә үтте. Укыту дәверендә үземә, сезгә бәйләнеп җанга тиде. Шамил абый балаларына билгене чамалап куегыз дип, укытучыларга һәр даим әйтеп килде. Нинди үче булгандыр бездә, белмим. Әтиегез туры сүзле иде бит. Тыныш алмадылар. Шуның шаукымы тигәндер күрәсең. Ярар. Анысын Аллаһ кулына калдырыйк. Мин кичердем, калганы Аллаһ кулында. Тик шунысы җанымны тырмап, яралап тора. Бер генә дә исемнән чыкмый. Әтиегез бу якты дөньяларны ташлап киткәч, укытучыларны җыеп, карагын, кемдә кем дәресне өзеп Шамил аганы озатырга бара, шуның җәйге ялыннан бер көнен кисеп калам. Әгәр барсагыз, миннән пощада көтмәгез дигән. Әтиегезне озатырга барасы Мәхсүм Хисмәтов белән укучысы Наил Хәсәнов килделәр. Әйәни, мин бу көннәрне яхшы хәтерлим. Мәхсүм җизни килеп бу хәбәрне әйткәч, чыланга чыгып үксеп елаган идең. Ләкин каргамадың, рәнҗидең генә. Әти 4 ел буе сугышта башыннан ахырына кадәр катнашып, сугыш беткәч тагын 2 ел җимереклекләрне төзәтеп йөргән кеше ләбаса. Каһәр төшкән сугыш. Әтиегез югары белем ала алмый калды шул. Яшь гомере сугыш кырында үтте. Әгәр югары белем алган булса, кем генә булмас иде. Зирәк кеше иде мәрхүм. Юмарт кеше иде. Икәүләшеп читтән торып югары белем алырбыз дип хыялланган идек. Булмады. Тупырдашып 5 бала тудыгыз. Аллаһка рәхмәт. Исән сау, тәрбияле, эш сөючән булып үстегез. Аннан соң Фәгыйлә әбиегез бөтенләй хәтерен югалтты. Каян да уку кайгысы. Аннан әтиегез авырып китте. Ә сез 5. 5-гезгә дә белем бирергә, олы юлга чыгарырга кирәк. Шулай, кызым. Әтиеңнең җәсәден зиратка күтәреп барганда, укытучылар күз яшьләрен сөртә-сөртә тәрәзәдән карап калдылар. Шул мәктәпне төзегән, гомере буе шунда укыткан, ут эчендә бар булган сәламәтлеген бетереп кайткан сугыш ветеранын шулай мыскыл итеп озатты мәктәп директоры. Әтиеңне озатканда мәктәптә дәресләрне дә өзеп тормадылар. Алансу авылы укытучылары Шамил ага, синең рухыңа дуга кылыр өчен 5 балаң, 9-ныгың кала. Син гомереңне юкка сарыф итмәдең. Матур итеп яшәп, безне ташлап китеп барышың. Бәхил бул Шамил ага дип, тәрәзәдән карап күз яшьләренә кыенып, үзләре белән бергә укыткан хезмәттәшләрен озатып калдылар. Укучылары утырткан каеннар да Шамил ага, яз җиткәч кенә безнең бүреләребезгә яшәү суты тулып шартларга җыенгач кына, әле 64 яшеңдә тулмаган килеш, кайларга гына китеп барасың соң син. Күр әле, син озатырга күпме укучыларың, туганнарың, балаларың, оныкларың җыелган. Кояшы да бүген шундый да җете булып, синең үзеңнең күңелең шикелле якты булып чыкты. Урының җәннәттә булсын Шамил ага, бер килгән, бер китәсе дип озаттылар әтиеңне. Үзәгемне өзгән вакыйга җаныма уелып калды, кызым. Монысын мәңге оныта алмам. Мәңге. Кызым Рәмзиямне балага ургач Бүлнискә мәктәпнең йөк машинасына утыртып озатып җибәрдем. Ул чакта хәзерге кебек өй сайын җиңел машина юк иде. Балакаемны көчкә машина әрҗәсенә күтәреп салдылар. Көчкә. Авыр туга түз алмыйча,
Иреннәрен канатканчы тешләп ухылдый балам. Әле шактый гына мәктәп директорының өеннән чыкканын көтеп тилмердек. Озакка киткәч ишекләрен шакыдым. Сез тизрәк җыенып чыга алмассызмы? Кызым балага авырый дидем. Вакыты җиткәч чыгармын. Барлык хатыннар да баланы бер төсле таба. Синеке генә башкача тапмас дип, тагын да озак вакыт чыкмыйча торды. Эй, кызым! Йөрәгемнән каннар тамды инде шул чакта. Нурания карчык кесәсеннән кулъяулыгын чыгарып, күзләрен сөртеп алды. Аннан соң чыкты да кабинага кереп утырды. Аңа ул вакытта ни бары 45 яшь иде. Үзе укыткан укучысы йөк машинасы әрҗәсендә балага урып, дөньяга кеше тудырырга азапланып барганда, бу кабинага кереп утырды. Аның барасы юлы да хәзерге кебек асфальт юл түгел бит әле. Балаларга үзе тәрбия бирергә тиешле кеше шундый буламы? Укытучы бар кешегә дә үрнәк булырга тиеш. Үзе тәртипле, әдәпле булмыйча, ничек итеп кеше тәрбияләп булсын ди? Әни син бүген әллә нинди әле? Үткәннәрне искә төшереп, йөрәгеңне бозып утырмасана. Үткән эшкә салават диләр. Анысы шулай инде, кызым. Мин үзем бик бәхетле. Рәхмәт сезгә. Барыгызга да рәхмәтемнең чиге юк. Матур тормыш кордыгыз. Айрылышып, бозылышып, минем йөрәгемне бозмадыгыз. Үзегезне дә балаларыгыз мине сез тәрбияләгән кебек тәрбияләсеннәр. Әни, ниләр генә сөйлисең соң син бүген? Хушлашкан кебек сөйләшәсең. Әйдә, рәхәтләнеп серләшә шәйләп алыйк әле. Матур җәй айларында рәхәтләнеп сеңлең Сания апа, Фәүзия сеңлең белән Алансуда туган нигезеңдә яшәргә насыйп булсын. Син бит кыш буе кайчан язлар җитәр дә тупырдашып балаларым үскән туган нигезгә кайтырмын дип тилмереп көтәсең. Тик безне борчымас өчен генә бер сүз дә дәшмисең. Төнге сәгать 2ләр тирәсендә Нурания карчык кызы Раушанияне йокысыннан уятты. Төнге йокы күлмәгеннән генә тәрәзә каршына килеп басты да, күзләрен кулы белән каплады. Кызым, тор әле, уян әле, шундый матурлыкны күрми каласың лабаса. Әнә күр, теге ерак тәрәзәдән минем йөземә 7 төрле нур килә. Шундый да якты нурлар инде. Минем гомеремдә дә андый яктылыкны күргәнем юк иде. Шул нурлар минем йөземне җылыта. Шундый рәхәт, кызым. Әйдә, син дә күреп кал. Әни, ни сөйлисең син? Ул тәрәзәдә тышкан уты кадәр генә ут яна. Берәрсенең авыруы я кечкенә баласы бардыр. Бернинди нур юк. Синең күзеңә генә күренә ул. Әйдә, ятыйк инде, әни. Иртән иртүк торасы бар. Ятыйк инде. Нурания карчык ул күргән нурны кызының күрмәвенә аптырап урынына барып ятты да, Аятел Көрси дугасын укый башлады. Аллаһу ла илаһа илля һуәл. Иртән иртүк торып шәйләр эчкәч кызына: "Кызым, абыеңа шалтырат. Бүген минем аларга мунчага барасым килә. Мунча ягып җибәрсен дә, мине килеп алсын. Дүртегездә дә торып чыктым. Инде абыеңа барасым килә. Безгә килмәде дип хәтере калмасын." Ярар, әни, хәзер шалтыратам. Әгәр өйдә булсалар мунча ягар. Барасын килгәч килеп алыр. Апаңа да шалтырат. Ул нигә миңа әйтмичә чит илгә китәргә җыена икән? Бу нинди тузга язмаган эш? Хәзер үк җыеп бир әле апаңны. Ничек инде капылт кына чыгып китәсе иткән? Гел юлда йөреп торасыз инде. Сез кайтканчы йөрәк тыныч түгел. Хәүеф-хәтәрдән Аллаһ сакласын. Раушания тиз генә апасының телефонын җыеп әнисенә сузды. Әлло, кызым, ни хәлләрдә сез?
Ирең, балаларың, оныкларың авырмыйлармы? Кызым, син чит илгә чыгып китәргә җыенасың икән. Никтер миңа әйтеп торасы итмәгәнсең. Ничекләр генә көтеп җиткерим сине? Ничекләр генә көтеп алыйм? Әни, әгәр китмә дисәң китмим. Мин сиңа алдан әйтеп куйсам, кан басымың күтәрелер дип курыктым. Шуңа гына әйтмәдем. Барыбыз өчен дә кайгырып, төн йокыларыңны калдырасың бит син, әни. Юк, кызым, минем өчен генә барасы юлларыңа бармый калма. Алла теләсә, күрешербез әле. Исән-имин барып кайтырга язсын. Улы Дамирга барып җитеп, өйлә намазын укыганнан соң, озаклап сөйләшеп утырды Нурания карчык. Инде шактый еллар элек катыланган колагы чебен очкан тавышны да ишетә иде. Улы белән узган гомерләрен, әби-бабаларын, ире Шамилне яратып искә алдылар. Оннан бала чакта үзе карап үстергән 85 яшьлек Сания сеңлесе белән озак итеп телефоннан сөйләште. Сания, ничек яшәп ятасың? Кызың, оныкларың исәннәрме? Мин менә улыма, Дамирыма килдем әле. Балаларымның барысында йөреп чыктым. Инде менә Дамирыма мунчага килдем. Эй, бәхетле дә яшәдем соң, Сания. Балаларыма зур рәхмәтем. Әүвәлге авырлыклар үттеләр дә киттеләр. Бүгенге көнем, әлхәмдүлиллаһи, Аллаһыма рәхмәт. Апа, ди Сания. Кара ничек ачык ишетәсең? Быел Алансуда рәхәтләнеп яшәрбез әле. Фәүзия апалар белән тагын бергә Алансуда җәйләрбез, Алла кушса. Дөньясы бик матур, бик рәхәт бит, апа. Яшигәле, бергәләп матур итеп яшигәле. Без синең белән ачлыгын да күрдек, ялангачлыгын да күрдек. Хәзерге көнебез бик рәхәт. Ярар, Сания. Икенде җитте. Әйдә, намазга соңга калмыйк. Нурания карчык икенде намазын укырга кереп китте дә, күпме генә көтмәсеннәр, әйләнеп кире чыкмады. Улы акрын гына ишек шакып, әнисе янына хәл белергә керсә, әнисе намазлыгы өстенә ятып сәҗдәгә киткән дә, шунда мәңгелеккә күзләрен йомган иде. Март айының 29 числосы. Нурания карчык хәләле Шамил, кызы Рәмзия кебек, март айында, табигать уянганда, агач бүреләренә яшәү суты тулып шартлап ачылырга торганда, балаларының барысы белән дә хушлашкан кебек сөйләшеп, бер кешене дә мәшәкатьләмичә, мунчалар кереп, тәһарәтләнеп, сафланып, бу дөньядагы соңгы намазын укып, фани дөньяны ташлап китте. Гомере буе Аллаһыдан: "Я Раббым, тыелганнардан тыелып яшәргә насыйп итсәң иде. Кеше кулларына калдырмасаң иде" дип теләгәннәре кабул булды агабинең. 90 яшь туларга бары 3 ай калган иде. Бер атна элек кенә Шамиленең вафатына 30 ел үткәненә зурлап Коръән ашы үткәргәннәр иде. Улы чакырып китергән ашыгыч ярдәм машинасы докторы мөселман кешесе булып чыкты. Әбинең йылы-йылы шешенеп беткән балаларын, оныкларын күреп: "Ник елашасыз? Еламагыз. Әле минем 90-га җитеп намазлыкка ятып сәҗдәгә китеп үлгән мөселманны күргәнем юк иде. Миңа андыйларның туры килгәне булмады", дип кабатлады. Нинди бәхетле әби. Күрәсезме? Елмайып үлгән бит әниегез. Җәннәт кышы инде бу. Бер ялгансыз әйтәм. Әбинең соңгы урыны җәннәттә булачак. Алансуда яңа кабер. Нурания карчыкны кызы Рәмзиясе янына җирләделәр. Март ахыры булса да, көн җилле, салкын, яңгырлы иде. Әллә балаларының хәсрәтенә кушылып, җиһан елый. Җанга авыр. Әниләрне озату, алардан мәңгелеккә аерылу үзәкләрне өзә.
Әни җаным, яшәү дәверендә үзем дә белмичә берәр авыр сүз әйтеп рәнҗетмәдем микән? Безнең эштән кайтуны тәрәзәдән карап тилмерепләр көткәнсеңдер. Ә без эш дип дөнья кудык. Алай дисәң, үзең бит безне тырыш булыгыз балалар, тырышкан тапкан, ташка кадак каккан дип өйрәтеп үстердең. Сез Алансуның ике уңган, иң булган, бер-берсе белән ярыша, бер-берсеннән ак көнләшү белән көнләшеп яшәүче нәсел дәвамчылары. Инде тузгытылган, тармар ителгән ике нәсел, Коддуслар һәм Хәбибуллаларның якты исемнәренә хыянәт итәргә, тап төшерергә хакыгыз юк дип тәрбияләдең. Инде менә киттең, рәнҗеп кенә китә күрмәни. Без сезне дугабыздан ташламабыз. 5 вакыт намазыбыз артыннан әти-әниебезгә, вакытсыз дөньядан киткән сеңлебез Рәмзиягә, әби-бабаларыбызга җәннәтләреңне насыйп әйлә дип, һәр даим дугада торырбыз. Җыелышып, әти-әнисез буш нигезгә кайттык. Кыш буе ягылмаган салкын өйдә бушлык. Бер кемнең берни турында да сөйләшәсе килми. Әйтерсең, әни белән бергә нигезнең дә җаны чыгып киткән. Инде 15 еллап кышларын ялгыз гына яман сулап кала торган. Ләкин әле җәй җиткәч кайтырлар, яшәү дәвам итәр дип, көзләрен сагышланып, кызгылт сары яфракларын җиргә куя торган. Әтиләре Шамилнең урманнан күчереп алып кайтып утырткан имән агачы да моңаеп калган. Кая киттең соң син, Нурания карчык? Шундый игелекле балалар үстереп, рәхәткә чыккач кына, безне ташлап кайларга китеп барышың дип, имән агачының биреләре шартлап ачылыр. Келәт почмагында Нурания карчыкның 80 яшенә кадәр умарта кортларын караганда кия торган, ире Шамилдән калган битлеге нәүмизләнеп эленеп тора. Әйдәгез әле, газ мичен ягып җибәрик. Өйгә җылы төшсен, ди абыйлары. Җаннарыбыз да җылынып китмәсме? Нигезне ташларга ярамый. Югыйсә, әти-әниебез, әби-бабаларыбыз рәнҗер. Бер-беребез белән тату, дус булып, һәр даим ярдәмләшеп яшик туганнар. Бу безгә әти-әниләрдән, ерак бабаларыбыздан васият. Безнең мал бүлешеп, ямсызланып яшәргә хакыбыз юк. Ишетәсезме? Хакыбыз юк. Әгәр дә без шундый түбәнлеккә төшсәк, алар безне кичермәсләр. Оныкларны да шулай итеп тәрбиялик. Безгә гасырлар аша ерак бабаларыбыз шулай дип дәшә. Тату яшәгез балалар, оныклар, туруннар, татулыкка ни җитә? Кыз туганнар дип дәвам итә абыйлары. Нигезгә ешрак кайтып йөрергә тырышыгыз. Әни сездә яшәде, әнине сез тәрбияләдегез. Рәхмәт сезгә. Шулай килешик. Нигез мәңгелек. Әти-әниләрне рәнҗетмик. Әйе, әби-бабаларыбызның, әти-әниләребезнең кан хәтере безгә әллә ничә буын аша дәшә. Нәселне саклагыз. Нәселне битермәгез. Бу безнең сезгә васиятебез. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шумырт хатирәсе. Ике 2019 елның көзе. Татарстан Республикасы Президенты Миңнеханов Рөстәм Нургали улы безне, төбәк тарихын өйрәнүче 57 кешене Себергә, Себер татарлары белән очрашуга юллады. Көннәр кояшлы, җылы, әбиләр чуагы.
Без бер вагон галимнәр, язучылар, журналистлар, тарихчылар, сәнгать әһелләре. Шулар арасында Куддус улы Габделхәй оныгы миндә бар. Бу мәңге онытылмаслык җылы, барысында бер уй, бер фикер, бер гам берләштергән зыялыларның сәяхәте. 2 тәүлек буе бер вагонда гәпләшеп, фикер алышып барабыз. Күбебез Себергә сөрелгәннәрнең оныклары, туруннары. Сөрелгәннәрнең үзәгезгеч газаплы тормышлары турында бер-беребезгә сөйләп барабыз. Әңгәмәбез үзебезнең әби-бабаларыбыз турында. Аларның күз яшьләренә төрелгән, каһәрләнгән язмышы турында. Адәм баласының башына да сыймаслык, мәңге онытылмаслык вәхшилекләр турында. Куылганнардан кемнәрдер гарипләнеп, өметсезлеккә, төшенкелеккә бирелеп, газизләрен югалтып, илгә кайталганнар. Ә күбесе коммунизм дигән якты киләчәк төзеп, аш ялангач килеш интегә Себердә урман кисүчеләр, шул яктылыкны күрә алмыйча корбан булганнар. Кайда ул коммунизм дигән җәннәт кебек якты киләчәк? Шул җәннәтне төзегәндә Себердә корбан булган, газапланып үлгән әби-бабаларыбыз, әти-әниләребез. Сездә юк. Ул елларны үзәкләрне өзеп искә төшереп, кан саркылып әрнеп торган хәтер бар. Йөрәкләрдә сулкылдап торган яра бар. Яр яле хәтер яши. Әгәр дә хәтер дә югалса, бу вагонда баручыларның күбесе әби-бабаларының кем икәнен онытса, ни булыр иде? Үзенең тамырларын белмәгән, оныткан милләт яши алырмы? Юк, әлбәттә. Без яшәргә тиеш. Әби-бабаларыбызның яши алмыйча сабый вакытларында ук якты дөньяны ташлап киткән туганнарыбызның яшәп бетермәгән гомерләрен дәвам итеп яшәргә тиешбез. Киләчәк буынга аларның каһәрләнгән язмышлары турында балаларына, оныкларына сөйләп калдырыр өчен яшәргә тиешбез. Бер вагонга утырып, Татарстаннан Себергә сәяхәткә мөселман кардәшләр белән очрашуга дип кузгалган фикердәшләрне бер уй, бер гам берләштергән. Онытмабыз, безнең онытырга хакыбыз юк. Әгәр милләтебезгә хыянәт итсәк, битараф булсак, гомер тузаннары астында хәтер күмелеп калыр да, без үзебезнең тамырларыбызны, нинди асыл затларның оныклары икәнлегебезне оныттырбыз. Әби-бабаларыбызның газиз җаннары безгә рәнҗеп ятар. 2 тәүлеккә якын Себер ягына таба тукылдап баручы поездагы оныкларның, туруннарның йөрәкләрендә бер уй. Юк, без сезне онытмадык. Үзебез исән чакта һич кайчан онытмабыз. Бу турыда балаларыбызга, оныкларыбызга, киләчәк буыннарга тапшырыр өчен фәнни хезмәтләребездә, әдәби әсәрләребездә язып калдырырбыз. Ә әлегә Татарстаннан 57 кеше, күбесе куылганнарның оныклары, туруннары, галимнәр, тарихчылар, язучылар, сәнгатькәрләр Себер ягына, әби-бабаларыбызның сөргендә якты киләчәк төзү өчен гомерләрен, саулыкларын, балаларын, тумыйча калган сабыйларын харап иткән бабаларыбыз эзеннән, аларның ачы язмышларын ачыклар өчен Себергә китеп барабыз. Без үзебез хәтер. Без югалмадык. Без күпме генә юк итәргә тырышсалар да, тамырларыбыз нык булу сәбәпле шытып чыгып, бәрәкәтле туфракта, кояшның якты нурларында кыйынып, туган якның назлы җилләрендә иркәләнеп үсеп, киләчәк буынга әби-бабаларыбыз турында сөйләп калдырыр өчен, нәселебезне саклап калыр өчен, калкынып,
зур дәрәҗәләр алып, инде үзебез дә өлкән яшькә җиткән оныклар, туруннар. Без исән булганда, хәтер исән булыр. Хәтер булганда, халкыбыз исән булыр. Аллаһ ярдәме белән дугаларыбыз шәһид үлеме белән киткән әби-бабаларыбызның рухына барып ирешер. Алар безнең дугаларыбызны, аларның яшәлмәгән гомерләрен дәвам итеп, нәселләрен каралтмыйча яшәүебезне белеп ятарлар. Гүр туфраклары, каберләре нурлы булыр. Шулай булсын. Амин. Поезд тайга эченә килеп керде. Вагонның ачык тәрәзәсеннән ылы исе, нарат күркәләре исе, сафлык исе бәреп кереп, тәрәзәләргә эленгән ак ефәк пәрдәләрне җилфердәтте дә, җилфер килеп, сискәндереп, хәтеренә уятты. Я Аллам! Тынчу тыгыз караңгы вагонда бер тамчы суга тилмереп, аш Зөһрә апам белән минем туганым Әминәне, җир йөзендә бары 5 ел яшәп калган, үсеп җиткән булса, миңа апа булырга тиешле нәни кызчыкны дөньяга китергән. Тәрәзәләренә такталар кадакланган, тоткыннар белән шыгырым тулы мал вагоны. Күзләремне йомсам, халык телендә товарняк дип йөртелгән. Габдрахман хәлфә мөселманнар белән бергәләп, вагон идәнен чыкып, хаҗәтханә ясап, кайсыдыр станцияны узып туктаган поездан, япан кырда Себергә барып җиткәнче үк үлгән юлдашлары янына мәете төшереп калдырылган Габделхак хәзрәтнең хаҗәтханә чаршавы итеп эленгән кәфенлегенең кешеләр кирип чыккан сайын җилфердәп китүе, күз алдымда без бара торган вагон тәрәзәләренә эленгән ап-ак ефәк пәрдәләргә әйләнеп җилферди. Вагон тәрәзәсеннән тайганың хуш исле һавасы бәреп кереп, җаннарны иркәли. Минем хәтеремдә, һавасызлыктан интегеп, әтинең бер туган апасы Зөһрә кеше тудырырга азаплана. Бер тамчы су дип мәхбүсләр тилмерә. Безнең кечкенә өстәлдә шешәдәге көмештәй су чайпалып бара. Тук-тук. Онытмагыз дип, шуйын юл буйлап тукылдый тәгәрмәчләр. Юк, онытмадык дип шигәгә бәрә хәтер. Чөнки без сезнең оныкларыгыз, сезнең өметегез. Без бер кайчанда югалып калмабыз. Сезнең, нәни кызчык Әминәнең, Себер салкыннарында әдәм түзә алмаслык газаплы тормышта әрәм булган илнең иң алдынгы кешеләренең гомерләрен, нәселләрен дәвам итеп, балалар үстерербез, нәсел калдырырбыз. Һәм аларга ерак әби-бабалары турында сөйләрбез. Сезнең турыда сөйләрбез. Шундый әдәм түзә алмаслык шартларда да, Габдрахман хәлфә кебек, Йөзембикә абыстай, Зөһрә, Мифтахетдин, Гөлҗамал кебек миллионнарның намусларын югалтмыйча, мөселманнарның, христианнарның бер-берсенә булышып, кешелекләрен саклап калуы турында язып, сөйләп калдырырбыз. Мин НКВД төрмәсе музеенда. Инде менә ничә көн музейда куылганнарның, гаепсезгә төрмәгә утыртылып, газапланып үтерелгәннәрнең язмышын өйрәнәм. Үзләремә җыелган яшь тамчылары яңакларымны пешереп алалар да агалар. Кемгәдер, белмим кемгә, җаннарым айкалып кычкырасым килә. Бүгенге тормышта байлык дип күзләре тонган әдәмнәргә, әгәр тормышыгыздан канәгать булмасагыз, менә бу музейга килегез, гыйбрәт алып китәрсез дип кычкырасым килә. Тикшерүче бүлмәсе. Аның җиңүче кыяфәтендәге карашкысын ясап куйганнар. Кәнәфи,
тикшерүченеке, ә каршысында тоткыннар утыргычы. Шул артсыз урындыкка утырам. Һәм тәннәрем шымырдап китә. Раббым Аллам, бу көннәрне балаларыма, оныкларыма күрсәтмә. Дошманыма да күрсәтмә. Дошманнарым да бәхетле булсыннар. Әнә елга тутырып агып барган суга гарык булып өскә калкып чыккан мәетләр фотосы. Әнә Инәсә елгасы. Җир куенына тапшырыгыз. Аның яши дә алмаган баланың җир ана куенына кирип ятарга хакы бар бит дип, нәни кызчык Зөлхиҗәне әнисе белән соңгы кат хушлашу өчен ярга бәреп чыгарган. Музей директоры белән танышам. Аның әби-бабаларының бөтен гаиләсен җыеп атып үтергәннәр. Ни өчен Татарстаннан чаклы килгәнемне әйткәч, ул төрмә музей буйлап үзе миңа экскурсия ясый. Рәхмәт сезгә ди. Ул көннәр турында китап язып калдырырга җыенганыгыз өчен рәхмәт. Әйдәгез, мин сезне төрмә камералары белән таныштырам. Бу вәхшилекне кешелек онытмаска тиеш. Шыелдап төрмә камерасы ачылды. Күз алларым караңгыланып китте. 2 кешелек тәрәзәсез нисез камера. Борынга параш исе килеп бәрелгәндәй булды. 2 якта чылбырлар белән стенага беркетелгән 2 ятак. Бер почмакта параш шиләге. Һәм номерлар сугылган, юқарып биткән иске телогрейкалар, мискин бүрекләр. Күз алдыма Алансу гүзәле, 3 башлы дию көн сайын камерадан алып чыгып китеп көчләгән, 16 яшендә газаплардан чәче агарган 2 туган апам Нәфисә килеп басты. Ничекләр түздең икән син әле балалыктан, сабыйлыктан да чыгып бетмәгән кыз бала. Ябык ишекләр артында дөньясына ләгънәт укып, төн уртасында шыелдап камера ишекләре ачылуны котларың алынып, калтыранып көткәнсеңдер. Һәм я Раббым, үзең кичер бәндәләреңне. Бу 2 кешелек камераларга 20шәр кешене япканнар, ди музей директоры. Кинәт суларга һава җитмәгән кебек булып, «Откройте, ради Бога! Откройте дверь! Хочу выйти!» дип ялынам. Камера ишеген туристлар кергәч нигәдер ябып куялар. Минем агарып, курку катып калган йөземне күреп, ишекләрне ачалар. Многие не выдерживают даже недолгое нахождение в закрытом пространстве. Пугаются. Вы мне приготовьте, пожалуйста, некоторые документы. Башым әйләнеп, урамга йөгереп чыгам. Һәм күкрәк тутырып, саф һава сулыйм. Рәхмәт сиңа, Раббым. Мин бу камера ишеген ачып урамга чыга алдым. Ә 16 яшьлек Нәфисә, Маша түти, газапланып үлгән еврей кызы Женя. Ничекләр итеп түздегез икән сез, бәгыркәйләрем. Документлар белән танышам. Әнә берсе Сталинга хат язган. Мин халык дошманнарын юк итү буенча планны үтәдем. Минем әле тагын 500 кешене юк итәрлек мөмкинлегем бар. Өстән приказ төшерүегезне үтенәм. Бәхет дим. Ничек үлдең икән син, җаллат? Исән калган. Инде картайган мәхбүсләр экраннан бер туктаусыз тоткыннарның үзәк өзгеч төрмә тормышы турында сөйли. Чәчләр үрә торырлык язмышлар. Һәр берсе турында романнар язарлык. Мине ирем һәм 5 яшьлек кызым белән бергә кудылар. Кызымны кочагымнан тартып алып, икенче кешегә биреп җибәрделәр. Мин шуннан соң баламны күрә алмадым дип сөйли, тәмам бетерешкән,
кірфекләре кыйылып беткән, күзләреннән туктаусыз яшьләр агып торган шал чәчле әби. Җаным елап, калтырана саубуллашам да, урамга чыгам. Бу каһәрләнгән йорттан исән-имин чыга алуыма сөенәм. Әнә стеналарга эленгән фотосурәтләрдә камераларда газапланып үлгәннәрнең фотолары. Нинди гали затлар! Алар бу ишекләрне ачып чыга алмаганнар. Ә мин саф һавага чыга алам. Рәхмәт сиңа, Раббым. Төрмә музей алдындагы аллеяда шингән чәчәкләр. Чәчәк таҗлары гомерләре белән хушлашкандай башларын түбән игәннәр. Акрын гына искән җилдә тибрәлә, яфраклар җиргә кыйыла. Битләремә ефәк җепләр, тыҗымнар урала. Алтын сыман яфраклар матур итеп җиргә салынган урам ташлары өстенә төшеп, сары келәм булып түшәләләр. Үзләреннән соң яшь бөреләргә урын калдырып, сары сагыш төсендәге яфраклар җиргә кыйыла. Матур итеп тимер шелтәрләр белән бизәлгән эскәмиягә хәл алырга утырдым. Уйларымнан уелып, вакыт төшенчәсендә оныттым бугай. Күпме вакыт узгандыр, хәтерләмим. Иренеп кенә, талгын җилдә әйләнә тулгана, алдыма кызгылт сары яфрак килеп төште. Женщина, вам плохо? Яныма затлы гына итеп киенгән, башына кара фетр эшләпә, шундый ук төстәге пәлтә кигән ханымның килеп утырганын сизми дә калганмын. Кинәт дәшкән тавышка сискәнеп киттем. Спасибо за беспокойство. Все нормально, дим. Вы были в музее-тюрьме НКВД? Да. Специально из Казани приехала. У меня предки были ссыльные. Я так и подумала. Чем я могу помочь вам? Знаете, у меня в этом городе живет двоюродная сестра. Мне нужно ее навестить. Вот адрес. Латыпова Венера Насхатовна. Венера Насхатовна? Она преподает в медицинском университете? И ее дочь Алина тоже там же преподает. Венера – эндокринолог, врач от Бога. А муж ее – светило медицины по онкологии, хирург с большой буквы. Больные стоят в очереди, чтобы попасть к профессору Латыпову на операцию. Это же замечательные, просто прекрасные, известные в нашем городе люди. 10 лет тому назад профессор Латыпов сделал моему отцу операцию. У него был рак кишечника. Слава Богу, отец и сегодня жив-здоров. Вам нужно сесть в автобус 10-го маршрута и нужно ехать вот в ту сторону. Передайте слова благодарности от моего отца. Профессор, наверное, уже его и не помнит. Спасибо. Вам хорошего вечера. Это вам спасибо. Я расскажу своему пожилому отцу, что встретила родственницу Латыповых из Татарстана. Он обрадуется. Отец каждый день молится и желает здоровья семье профессора за то, что Латыпов продлил ему жизнь. Күңелемә мөлдер итеп, горурлык хисе тулып, музейда күргәннәрем азрак арткарак чигенә төшеп, таксига утырып, сеңлем Венераларга юл тотам. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шумырт хатирәсе. Венера Нәсхәт кызы Габделхәй Котдус улының күп санлы оныкларының берсе. Мәскәүдә врачлар конференциясында
Шулай ук бабалары репрессияланган Латыпов Виктор Равиль улы белән танышып, тормышларын кырып җибәрделәр. Тайгага сыенып утырган затлы йортларында ипле генә, салмак кына гәп кырып утырабыз. Сеңге кебек очларын күккә терәп киселүдән котылып кала алган чыршылар, эребет агачлары, карагачлар моңсуланып Себернең талгын җилендә ылы сисләре таратып тибрәләләр. Үземнең музейда күргән, ишеткән, җаннарны тетрәндерерлек, ис китәрлек вакыйгалар турында туганнарым белән уртаклашам. Беләсезме, ди профессор, ул музей урнашкан йорт морзалар нәселеннән чыккан бабамныкы булган. Бабам алтын юучылар бригадасында эшләгән. Атла бозда алтын тиялгән ящикларны затып йөргән. Көннәрдән бер көнне юылган алтын тиялгән арба юкка чыккан. Мылтыклы конвойчылар үзләре үк урлап бүлешкәннәрдер дә, бабама сылтаганнардыр. Ул бер улау алтынның кайда юкка чыкканын әле дә белгән кеше юк. Ә минем бабамны 3 көн эчендә атып үтергәннәр. Мал-мөлкәтен тартып алганнар. Ә 2 катлы йортыннан НКВД төрмәсе ясаганнар. Аны шулай тиз юк итү күрәсең, күргән-белгәннәрен сөйләп өлгермәсен өчен кирәк булгандыр. Ә соңыннан моның шаукымы минем әтияниемә дә тигән. Бер каяда киреп укый алмаганнар. Шундый гаҗәп, әдәм ышанмаслык, шаккаткыч дөнья булган бит ул заманнар. Мин хәзерге буынның, хәзерге яшьләрнең яшәү рәвешенә шаккатам. Алар алдында нинди зур мөмкинлекләр. Теләсәң илдә укы, теләсәң чит илгә чык. Без хатыным белән икебез дә генетиканы яхшы беләбез. Бар нәрсә дә нәселдән килә. Нәселе нык булса, әдәм баласы югалып калмый. Барыбер бер калкып чыга ул. Ташны тишеп булса да калкып чыга. Куддус улы Габделхәйнең 2 оныгы тайга эчендәге затлы йортта чыршылар шавын тыңлый-тыңлый, әби-бабаларыбыз, туганнарыбыз турында таң атканчы сөйләштек. Без Хәбибулла белән Куддуслар кушылган Алансуның иң уңган, иң булган нәселе дәвамчылары. Атаклы Латыповлар нәселеннән Виктор белән Алансуның Куддус карт туруны Венера, 2 затлы нәсел бер-берсен Мәскәүдә очратып кавышып, тагын да куәтлерәк нәсел булдыру өчен Себердә үз тормышларын корганнар. Рәхмәт сезгә дип шаулашалар 100 яшәр агачлар. Себер халкының саулыгы сагында торганыгыз өчен рәхмәт. Бәхетле булыгыз. Кызларыгыз кайда соң? Нигә күренмиләр дип сорыйм. Олы кызыбыз Алина медицина университетыннан кайтып керми. Фәнни хезмәт белән шөгыльләнә. Ә кече кызым ветеринария институтын бетергән иде бит. Анысына ат җене кагылган. Барлык алган акчасына чабышкы атлар сатып ала. Нәселле атлар. Инде 2 чабышкысы бар. Әле гарәп аргамагы белән Мәскәүгә ярышка китте. Яшь мал. Күптән түгел генә бик зур акчалар түләп сатып алды. Силек шикелле зифа гәүдәле, нәзик аяклы чабышкы. Ничек курыкмыйдыр? Иретелмәгән ат бит. Бер тапкыр өстеннән очыртып та төшерде инде. Ташла кызым бу эшеңне. Синең өчен куркып, үзәкләрем üzülеп, кытым очып торам бит мин дим. Аның үз 90-90. Ат өстеннән төшми. Аргамакның исеме ничек соң? Нинди исем кушты чабышкысына? Звезда дип исем бирде. Йөрәгем дерт итеп сискәнеп киттем. Венера сеңлем, ул аргамакның бәкәлләре ак түгелме? Аякларына ак носки кимәгәнме? Төсе җирән карамы? Яллары нинди? Карамы? Минем капылт кына сәер сораулар бирүемә аптырап, сеңлем күзләрен миңа төбәде. Минем игътибарда иткәнем юк инде, апа. Әйе, төсе җирән кара, аякларына күзем төшкәне юк. Кызым, әни моннан да сылуырак аргамакның булуы мөмкин түгел ди. Үзенеке булганга шулай дип әйтә инде ул аны. Һәр кешегә үзенең малы затлырак булып күренәдер. Чабышка керер алдыннан урынында басып тора алмый үрсәләнә ди.
Бигрәк шәп аргамак дип сөенә. Исән имин йөреп кайтсын инде. Минем хәтер сукмаклары 30-нчы елларга йөгерә. Кукан, йылдыз, берсе интегә текә горур муенына камыт киеп, нәзек аяклары белән тездән туфракка батып, ширешә сука сөйри. Икенчесенең әллә нинди бәйгеләрдә катнашып, авылыбыз данын, бәлки, илебез данын якларга тиешле. Үзбәк якларын урап Алансуга кайтып, туган туфрагым монда булыр дип дөньяга килгән йылдызның тиресе Кәнүшни каршындагы аркылы агачта кояш нурларында йылкылдап янып тора. Сабантуйлар җиткәнен көтеп үрсәләнеп торган ярсу йөрәген зат танымаган надан авыл куштаннары пешереп ашаганнар. Капка кырыена каккан күгәргән кадакка элеп куйган нәни кыңгырау күңелемдә чыңлый. Онытмагыз безне, онытмагыз. Себер якларында гарәп аргамагы турында ишетү, исеме звезда булу күңелемне айкады. Безнең йылдызыбызның русча яңгырашы бит инде бу. Аргамакның нәсел җебе өзелмәгән ләбаса. Алансуда куканыбызның колыннары эш атына әйләнгәннәр. Себердә яшәүче Габделхәй бабамның туруны гарәп аргамагы белән Мәскәүгә бәйгегә киткән. Гаҗәбенә ни диярсең? Җиңеп кайт сеңлем, җилләр юлдаш булсын үзеңә. Җаным җылынып китте. Татарстаннан килгән 57 делегат авылларда Себер татарлары тарихы белән танышып, бер авылдан икенче авылга сәяхәт кылабыз. Менә зур тарихлы татар авылы Йорт-Оры. Үз музейлары бар. Сугышта һәлак булганнарга һәйкәл куелган. Мәчеткә кереп намаз укыйбыз. Науил хәзрәт безгә авыл тарихы турында сөйли. Һәм көтелмәгән хәл. Хәзрәт минем янга килде дә, Себер татарлары сөйләме белән: "Ханым, ә мин сезнең белән таныш", ди. Юк, сез мине белмисез. Мин Себердә беренче мәртәбә. Кемгә булса да охшатасыздыр. Мин Татарстаннан, дим. Әйе, сез мәркәзебез Казаннан. Мин бөтен дөнья татар конгрессына килгәч, Казанда Кукан дип аталган ресторанга кердем. Бик эчәсем килгән иде. Сездән чәй сорадым. Ә сез миңа чәкчәк белән чәй чыгардыгыз. Хакын да алмадыгыз. Сез бит мусафир, хәзрәт. Дуга кылырсыз дип китеп бардыгыз. Исемегезне дә әйткән идегез. Хәтер диген инде син. Исемнән чыккан. Рәхмәт, хәзрәт. Бик зур рәхмәт сезгә дип, күзләремә яшь җыелып китеп бардым. Эй, Кукан, күрәсеңме, сине Себердә дә беләләр. 90 елдан соң мин синең турыда Себердә ишетәм. Казан үзәгендә оныкларың төзегән, синең исемеңне йөрткән җәмәгать туклануы йортында Себердән килгән имам, синең затлы гарәп аргамагының исемен, минем кушаматымны Себергә чаклы алып кайткан. Рәхмәт сиңа, Науил хәзрәт. Себер авылларында безнең гореф-гадәтләребезне, динебезне саклаганың өчен рәхмәт. Тыныч кына, талгын гына аккан елга өстендә акчарлаклар оча. Тын елганы уятырга теләгәндәй, әле анда, әле монда уйнаклап, көмеш сыман балыклар сикерешә. Акчарлаклар тавышында бала елаган, үксегән тавышлар ишетәм. Юк, мин колагым белән түгел, йөрәгем белән ишетәм. Миңа калса, Себердә траншеяда күмелеп калган сабыйларның җаннары акчарлакларга күчкән дә. Алар әти-әниләрен, илләрен сагынып бәргәләнәләр. Улы Сабирҗанны эзләп күкрәк тиңентен ташып, ургылып аккан язгы суга кергән. Елга үз куенына алган Балтач хатыны Әсмәбикә су төбендә улын эзләп тапкандыр да, куенына алып җылыткандыр. Алар әле дә Инәсә елгасында алтын сыман көмеш балыклар булып йөзеп йөриләрдер.
Сабый бала Әминә, нәни яҡшарлаҡ булып, әти-әниләренең, абыйларының Себердәге тормошон өйрәнергә килгән сеңлесен тын йылға өстөндә өзгәләнә сәләмлидер. Аның җаны инде күптән әти-әнисе белән кавышкандыр. Габдрахман хәлфә һәм Зөһрә кызлары белән күптән инде җәннәт түрендәдер. Амин, шулай булсын дип, йылға ярыннан кузгалып китеп бардым. Себердә яшәүче мөселман кардәшләребез тормышы белән танышып, җаннарыбыз сафланып, илгә кайтып барабыз. Арылган, күзләргә йокы эленгән. Инде төн уртасы авышкан. Сәяхәтебезнең шулай уңышлы үтүенә куанып, шул ук вагонда поездның акрын гына тукылдап, тирбәлеп кайтып килүенә ыеп, йоклар-йокламас ятам. Кинәт колагыма тальянга кушылып, егетләр-кызлар җырлавы ишетелә. Сагынам дуслар, сагынам дуслар, сагынам дуслар илкәйне, илкәй белән бергә сагынам, яшьләй сөйгән иркәмне. Шул кадәр матур итеп җырлыйлар. Төш күрәм бугай. Шул атна-ун көн эчендә алансуымны, казанымны, гаиләмне, оныкларымны сагынып өлгердем. Җыр туктамыйча дәвам итә. Поездның барганы да ишетелми. Колагымда егет-кызларның дөнья бетереп җырлавы, тальян тавышы. Бездә биек таулар барла, тау астында таллар бар. Талда яфрак, бездә сагыну, сездә нинди хәлләр бар. Тау астында салкын чишмә агып төшә улакка, сагынуымны әйтер идем, җил дә исми ул якка. Күзләремне ачам. Поезд туктаган, вагонда җан әсәре дә юк. Ә перронда ду килеп бийләр. Себер татарлары төн уртасында җыйнаулашып, Казан татарлары белән очрашырга килгәннәр. Кулларында бүләкләр. Безнең бу шәһәрдә туктасыбызны каян белгәннәр диген. Рәхмәт сезгә, мөселман кардәшләр. Сезнең күбегез куылганнарның, илгә кайта алмыйча калганнарның оныклары, туруннарыдыр. Әби-бабаларыгыз сезгә туган ил турында сөйләп калдырганнардыр. Ә сез безгә аларның сагыну хисләрен җиткерер өчен, төн йокыларыгызны калдырып, безнең белән очрашыр өчен килгәнсез. Ә без җаннарыбызда салкын Себернең җылы сагыну хисләрен тоеп, туган илгә кайтып китәбез. Сау булыгыз, хушыгыз Себер татарлары, мөселман кардәшләр, яңадан очрашканга кадәр. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шумырт хатирәсе. Дөрли яна тайга. Һай, әллә дөнья бетә инде. Көн чыгыштан көн батышка, җәһәннәм уты кебек, үз артыннан кара җир калдырып, аждаһа авызыннан бөркелгән утлы ялкын җирне ялмап кына бара. Бәрәкәтле җир ана куенына төшеп, борынлап чыгып, сайрар кышлар тавышына, кояшның җылы нурларында кыйынып үсәсе яшь үсентеләр дәһшәтле утлы ялкында куырылып кына киләләр.
гүл-чәчәкләр, хәтфә үләннәрне, күбәләкләргә, бал кортларына кунып ял итәр өчен генә дип чәчәк аткан чәчкә таҗларын ухылдап, уфылдап килгән утлы ташкын йота бара. Тайга эченнән атылып чыккан җәнлекләр котылу әмәлен эзләп бәргәләнәләр. Көнчыгыштан көнбатышка чапсалар, Тәмуг, көнбатыштан көнчыгышка таба җәһәннәм. Куе кара зәһәр төтен тыннарын буа. Әнә нәни генә, сылу гына болан баласына ут капкан, мискенкәй әнисе янына килеп, ярдәм сорап бөтерелә, бәргәләнә. Булышсана, әни, коткарсана дигәндәй, ялварулы күзләре белән әнисенә карый. Газапларыннан котыласы килеп чабып китә. Тик аның саен ялкын кичәя генә барып, сабыйның үзәгенә үтеп, нәни боланны ут йомгагына әйләндергән. Әнкә болан сабый тирәсендә бөтерелеп, булышмакчы булып, баласын җиргә төртеп йыкты да, үзәкләрне үзәрдәй җан әрнеше белән иңгелдәп, әллә нинди тамак төбе авазы белән сулкылдап кычкырып җибәрде. «Балам!» диде бугай әнкә болан. «Сабыем, ниләр генә эшли аламсың мин? Ничек кенә булышыйм сиңа? Ничек кенә бу газаплардан коткарыйм?» Утны сүндермәкче булып баласын кара җир өстендә унатты. Болан баласы соңгы тапкыр кирпекләре көйгән күзләрен тутырып әнисенә карады да, тере ялкын төргәге булып, куырылып килеп, җиргә егылды. Ыңгырашып, үзенә булыша алмаган әнисенә рәнҗеп, мәңгелеккә күзләрен йомды. Әнкә болан баласы янында озак басып торды. Аннан соң башын югарыга, күккә күтәреп, җаны иңрәп, әллә ниткән авазлар чыгарып мөгрәде. Юк, мөгрәмәде. Җан авазлары белән кычкырып, соңгы тапкыр сабые белән хушлашты һәм көнбатышка таба чапты. Тик көнбатыштан да тайганы иңләп буйлап тере ялкын килә иде. Җәнлекләр кая качарга белмичә, котылу әмәлен эзләп, әле бер якка, әле икенче якка ыргылалар. Әткәнкәләре, балалары, барысы да. Тик качып котылыр әмәл юк. Тәмугтан әле бер кемнең дә качып котыла алганы юк. Ул барысын да тигезли. Әнә Мифтахетдин, Гөлҗамал, Йөзембикә абыстай, нәни Кышчык Әминә исемнәре уеп язылган эрбет агачына да ут капкан. Вәхшилекнең тере шаһиты булган 100 яшәр агач инде дөрләп янып бетте дигәндә, өстән самолеттан су койдылар. Чыжылдап сүнде ут. Һәм эрбет агачы карайып, инде әллә кайчаннан күпме генә яңгыр көтсәләр дә, бер генә болыт әсәре дә күренмәгән күк йөзенә карап, Себер урманнарында харап булганнарга кара һәйкәл булып, сурайып басып калды. Балаларын илгә озаткан Мифтахетдин белән Гөлҗамал, Йөзембикә абыстай, нәни болан баласы кебек тереләй пешеп газапланып үлгән сабый, тууга Йөзембикә абыстайның кәфенлегенә бәйләнгән Әминә исемнәре, эрбет агачының кәүсәсен канатып, үткен пычак очы белән уеп язганда, агачның сагызы агып төшеп, күз яшенә әйләнеп катып калган гәрәбә эреп төшеп, инде әллә кайчан җир белән тигезләнеп, мүк белән капланган каберләр өстенә тамды. Дөрли-дөрли, ахылдый-ухылдый килгән дәһшәтле ялкын барысында ялмады, аждаһа кебек йотты. Бу Аллаһның вәхшилеккә булган каһәре, газапланып үлгән миллионнарча адәмнәрнең, тумыйча калган сабыйларның, яшәргә, нәсел калдырырга дип дөньяга килеп тә, ачлы-туклы яшәп, салкыннарда эшеп, Себернең бетмәс төкәнмәс кан ичкеч чиркиләреннән таланып, төрле авырулардан интегеп үлгән сөрелгәннәрнең, әти-әниләренең үзәкләрен өзеп харап булган сабыйларның рәнҗеше иде. Әнисеннән ярдәм көтеп,
Яшь болан баласы тере ут йомгагы булып әрнеп кычкыра. Янында баласын коткара алмаудан гаҗиз булып әнкә болан «Коткарыгыз!» дип җиһанга уран сала. Габдрахман хәлфәнең күбәләктәй нәни кызы Әминә янына, тереләй пешеп газапланып үлгән сабые янына, тезләнеп иңгелдәгән тавыш, каһәрле еллар аша әйләнеп кайтып, бу авазга кушыла. Ә күктә, зәп-зәңгәр күктә бәргәләнә, Гөлҗамалның җаны ялгыз аккош сулкылдый. Гәрәй! Кайда син, улым? Тавыш бир, балам, Гәрәй! Һәм канатлары белән күк йөзен телә-телә ак чарлаклар, Инәсә яры буендагы траншеяларда күмелгәннәрнең җаннары бәргәләнә. Аң булыгыз, кешеләр! Бу вәхшилекләр башка кабатланмасын. Иртәме, соңмы, бу дөньядамы, мәңгелектәме? Моңа гаепле адәмнәр җавап тотарлар. Бер кемнең дә кеше гомерен өзәргә хакы юк. Җирләр тетри, таулар җир белән тигезләнә, елгалар ярларыннан ташып чыгалар да, дөньяны су баса. Ни өчен дөньяны шир басты? Моңарчы кеше белмәгән, ишетмәгән авыру акылына килә алмаган кавемне өйләренә куып кертте. Әби-бабалары, балалары, оныклары белән очраша алмыйча аптырыйлар. Байлык, акча артыннан куып, бер-берегез белән очрашырга вакыт тапмый идегезме? Инде хәзер менә вакытыгыз күп, тик очраша алмыйсыз дип, хәтер күңел ишеген шакый. Бәлки, җаныгызда бер-берегезгә карата ярату, мәрхәмәт, ихтирам, хөрмәт хисе уяныр. Әти-әнисенең хәлен белергә вакыт тапмаган балалар, уллар, кызлар, үз туганы белән ата малын бүлешеп пычакка пычак килгән абый-сеңелләр, көнчлектән кара киеп, юктан гына тавыш чыгарып яшәгән күрше-күлән, бәлки, акылыгызга килерсез. Юк шул. Адәмнәр чукракланганнар, ишетмиләр, күрмиләр, күзләре тынган, сукрайганнар. Маңгай күзләре генә түгел, күңел күзләре дә сукрайган адәмнәрнең. Туган-туганы белән, күрше-күрше белән, илләр белән сугыша. Юк шул, әле дә аңына килә алмый кешелек. Аң булыгыз, сак булыгыз, кешеләр, дип дөрле-дөрле яна тайга. Агачларның да орлыклары кыелып, җир ана куенына төшеп, яңа үсентеләр борынлап чыкмаслар. Җәнлекләр, кошлар бу урыннарга кире әйләнеп кайтмаслар. Озак еллар буена тайга кап-кара җир булып калыр. Җир ана җәрәхәтләреннән арынганчы, бу вәхшилекләрне онытканчы. Әйе, җирнең дә хәтере бар.
Шымырт агачын яшен сукканнан соң, Коддусларның алма бакчасы ничектер моңсуланып, яман сулап, ятим калды. Яңа язлар җиткәч, аклык аланын хуш искә төреп, шымырт агачлары чәчәк атканда, бакчада тик умарта кортларының шымырт чәчәкләренең хуш исләрен эзләп безелдәшкән тавышы гына ишетелә иде. Бакча читендәге сиртмәле коеның кынысына кадәр көмештәй салкын су тулган. Инде бетәм, инде кибәм дип сулыш алырга интегеп яткан кое төбе чишмәсен Габделхәй картның оныгы чистартты. Чишмәнең тын юлын каплап, сулыш алырга мөмкинлек бирмичә торган әллә никадәр ләмне ниһаять кое төбеннән чыгарып түктеләр. Кое чишмәсе сулышлары иркенәеп, җирнең бәгыреннән бәреп чыкты да, сөенеп, куанып, шелтерәп ага да башлады. Югыйсә коеның суы тәмам кипкән иде. Сиртмәле кое кыты чыгып, инде минем кемгә кирәгем барсың? Әнә һәрбер кешенең өенә су кергән, кранны гына бурасы, шунда ук савытларына шаулап тула. Рәхәт заманнар җитте, суымны алучы юк, тиздән мине күмәрләр дип, соңгы көннәрен көтә иде. Шымырт агачын яшен сукканнан соң, шулай күңеле киселеп, җаны әрнеп калган иде коеның. Коеларны күмәргә ярамый. Коены күмгән әдәмгә су рәнҗеше төшәргә мөмкин. Сез минем юлларымны чистартсагыз, мин янә шилтер-шилтер итеп агып, көмештәй су белән тулармын. Бер йотым суга тилмереп, мал вагоннарында барган тоткыннарны исегезгә төшерегез. Күммәгез мине, зинһар, тимәгез миңа дип кычкырасы килде Коддус картның үзе казыган сиртмәле коесының. Яңа язлар килгән иде. Алмагачлар шау чәчәктә. Язгы җилләр аклык аланыннан авылга шымырт чәчәге исен аңкытып исәләр. Тик бакчада аклык, сафлык таратып үсеп утырган карт шымырт агачы гына юк. Шымырт агачының яшен утыннан янып караеп калган төбе йөрәкләргә шом салып, сурайып тора. Моңсу, яман су. Иртә таңнан бакчага көч-куәтләре ташып торган ир-атлар, баулар, көрәкләр, баскычлар күтәреп килеп керделәр дә, сиртмәле кое кырыена килеп бастылар. Коеның йөрәге дерт итеп китте. Димәк, күмәләр. Коеның сулышына буылып, тимәгез, күммәгез мине. Коеларны күмәргә ярамый, су рәнҗешен алырсыз. Коены казып калдырган, балаларыма, оныкларыма эчәрдәй көмештәй саф суым калсын дип тырышкан Коддус картның җанын рәнҗетерсез дип кычкырасы килде. Тик тавышы чыкмады. Тыны буылган иде. Кое чишмәсе каянда булса бәреп чыгарга юл эзли иде. Инде кое төбендәге су да чыпчык тезеннән генә калган иде. Ишетмәделәр, минем ялваруымны ишетмәделәр дип сулкылдап, әрнеп типте сиртмәле коеның йөрәге. Бу җирнең йөрәк тибеше иде. Өстә яшь ирләр, көч-куәтләре ташып торган ирләр озак итеп ни турындадыр сөйләштеләр, киңәштеләр. Менә тиздән өстемә туфрак атарлар дип ыңгырашты кое чишмәсе. Былай да инде энә күзеннән генә сулап торам лабаса. Инде бетәрмен, бөтенләй кибәрмен. Ләкин кое төбенә балчык атмадылар. Коддус картның туруны төште дә, өстән төшерелгән чиләкләргә ләм тутыра башлады. Чишмәнең тыны ачылганнан ачыла барып, ниһаять кое төбеннән көмеш су бәреп чыкты. Ишеттеләр, минем иңгелдәп әйткән сүзләремне ишеттеләр дип куанды сиртмәле кое. Рәхмәт сезгә, сулышымны ачтыгыз,
Үзегезнең дә барыр юлларыгыз якты булсын, гомерегез рәхәт үтсен. Мин сезгә хәер дугада булырмын дип, шилтер-шилтер итеп акты кое чишмәсе. Һәм сиртмәле кое кынысыннан көмеш су белән тулды. Рәхмәт сезгә, күршеләр. Булышканыгыз өчен рәхмәт. Кыеларны чистарту саваплы эш. Кое мәңге суы бетмәслек, гел тулып тора торган бәрәкәтле кисмәк бит ул. Күптәннән чистартасым килеп йөри идем, нигәдер кул җитми торды. Аллага шөкер, инде бабайлар тыныч ятсыннар. Бу кыеның суы бик тәмле. Минем әби чәй суына гел сезгә керә торганы. Кыддуслар кыесының суы йомшак, такта чәй шундый әйбәт каралып чыгадыр иде. Атынга әйтермен әле, берәр чиләк су алып чыксын, диде күршеләре. Барысы да саубуллашып чыгып киттеләр. Тукта, кыены чистарткан, шымырт агачы төбендә казып алыйм әле. Әрәмәдән яшь шымырт агачы алып кайтып утыртырмын дип, каралып, сурайып утырган шымырт төбенә таба китте Габделхәйнең оныгы. Һәм үткен күрәген җиргә батырды. Ә агач төбеннән яшь үрентеләр чыгып килә иде. Бер генә урыннан да түгел, әллә ничә җирдән. Мин үлмәдем, мин яшим. Җирнең бәрәкәтле дымын эчеп, күккә үрләрмен. Бакчаны хуш искә күмеп, янә чәчәк атармын. Хәбибулла карт белән Кыддус картның оныклары, туруннары кебек, Габдрахман хәлфәнең, Мифтахетдиннәрнең, Нәфисәләрнең нәселләрен дәвам итүчеләр кебек мин яшәреп, тамырларымнан яңадан борынлап чыктым. Һәм күккә таба күтәреләм, диде карт шымырт, кояш нурларына төренеп. Тамырың нык булса, дәһшәтле җилләр, яшенле яңгырлар гына кешеләрне дә, агачларны да үтерә алмый дип, язгы җилдә җилфердәп куйдылар карт шымырт төбеннән борынлап чыккан яшь үсентеләр. Гомерләр уза. Я Аллам, инде күпләр бу дөньяны ташлап, мәңгелеккә китеп бардылар. Дөньяга яшьләр килеп, үсеп калкынып, әти-әниләрен алыштырдылар. Моңарчы шулай булган, шулай тиеш. Агачлар да көзләр җиткәч картайган, саргайган яфракларын җиргә коялар да, язын сабыр гына, ипле генә итеп, береләренең шартлап ярылуын көтәләр. Яшәү кануннары шулай. Бер килгән, бер китәсе. Әле генә дөньяның кендеге булып яшәгән, яхшы атларда дилбегә тотып, мәңгелеккә килгән кебек кыланган адәмнәр инде картайып, мискенләнеп, капка төпләрендә җигелеп үзләрен көтеп торган арыган атларны күзәтәләр. Аларның итек табаннарын күреп үскәннәр калкынып, зур белемнәр алып, биек үрләр яуладылар. Шулай икән. Дөнья гел үзгәрештә икән. Әнә Алансу авылында Уфалла арбасы сөйрәп, колхоз саламын урлап тиягән чана тартып үскән, Янсуарга Җәүдәт абыйсының иске велосипедында көн сайын укырга йөргән Дамир Шамил улы Муратовны, Тасма заводының генераль директорын зур кара машина йөртә. Әти-әнисе сөенеп бетә алмый. Улларының орден медальләренә, инде Рәсәйнең ат казанган химия фәннәре хезмәткәре булган улы улларының уңышларына авыл халкы шакката. Кайсы сөенеп, кайсы көнләшеп аптырый. Ничек инде Рәсәйдә ике генә булган шундый зур заводның директоры була алган Шамил аганың улы, Хәбибулла белән Кыддус Габделхәйнең оныгы, гади авыл малае. Әнә авылда беренчеләрдән булып шәхси машина сатып алган. Хәзер Нурания белән Шамил каяда булса барасы булсалар, улларына гына хәбәр итәләр. Шунда ук кайтып ала яки
машина җибәртеп алдыра уллары, рәхмәт яугыры бала. Нурания белән Шамилнең калага чыгып киткәнен аптырап карап кала мәктәп директоры. Химия фәненнән аны СССРның мәгариф отличнигы Люция Даутова укыткан иде. Дамир химия фәненнән бик яхшы укый, зур кеше булыр дигән иде. Хак сүз булган күрәсең. Икенче кызлары әдәбияттан, тарихтан бик көчле дип сөйли иде Ләлә Галимулловна. Әйбәт шигырьләр, хикәяләр яза. Тик анысы бөтенләй икенче юлны сайлады. Гаҗәбенә ни диярсең? Шамил Муратовның 5 баласы турында да гел яхшы хәбәрләр ишетелеп тора. Зурайды нәселнең бу буыны. Нурания карчык инде кияү киленнәрен, оныкларын, туруннарын санаганда бутала ук башлады. Күбесе бер үк төрле исемнәр туры килеп буталып бетә. Сугыш вакытында Казанның Шамский хастаханәсендә үлеп, кемдер тарафыннан Яңа Бистә зиратында күмелгән Хәбибулла картның каберен табып, чардуган таш куйдылар. Барып дога кылыр оныклары, туруннары күп, Аллага шөкер. Казанның уртасында, Ленин бакчасында, Куканга һәйкәл итеп, Кукан кафесы салынды. Аның өстендә Алансуга кайтып харап булган гарәп аргамагы, Кукан кушаматын йөрткән нәсел кебек суырылып, кояшка таба ургыла. Без бетмәдек. Без бар, без яшибез. Мәскәүнең иң зур институтларында белем алган онык туруннар дөньяның төрле почмакларына таралдылар. Әнә Үзбәк илендә, медицина өлкәсендә зур уңышларга ирешкән Нәфисәнең кызы Газизә кешеләрнең тәннәрен генә түгел, җаннарын да дәвалаучы доктор Галимә. Шымыр тагачының ап-ак таҗларын җилләр үзләре белән яртып алып китәләр дә җиһанга тараталар. Җилләр җиргә аклык тарата. Гөлчәчәк Хафизова укыды.